уйлап карасак, тормышта біз билгисиз драматург язган пьесада үзебезнең рольләрне башкарабыз. Тормышта да біз артистлар, артист бит ул сүз тәмен белүче, телне камилләштерүче серле зат. Артист искиткеч нечкә, тиз җәрәхәтләнүчән, кагылсаң уалырга торган нәзберек җан. Театр ул һәр вакыт табышмак, көтелмәгән хәлләр, могҗизалар иле. Хәерле кич, кадерле тамашачылар. Елда Россияда театр елы игълан ителү уңайыннан Сабир Өметбаев исемендәге Минзәлә татар дәүләт драма театры директоры Роберт Шаймарданов районда театр тарихында беренче тапкыр үзешчәннәр арасында театр фестивале уздыру идеясы белән чыкты һәм зур кылач белән аны уздырды. Татарстанның халык артисткасы Разилә Муллина, театр директоры Роберт Шаймарданов, район мәдәният йорты методисты Фиразия Сафиуллина, театрның әдәби бүлеге мөдире Нурсибә Әдиева составындагы жюри дистәләгән коллективның хезмәтен карап, иң-иңнәрен, уңышлыларын бүгенге йомгаклау этабына чакырды. Хакимияте театрның идеясын хуплап күтәреп алды. Барлык балалар бакчалары, мәктәпләр, урта белем бирү уку йортлары, барча авыл мәдәният йортлары безнең фестивалебездә катнашты. 42 коллектив хезмәтен карадык без. 500 кеше катнашты безнең фестивальдә. Афарин, рәхмәт сезгә. Минзәлә җирлеге талантларга нинди бай икәнлегенә таң калырсың. Балалар үзләренең самими, эчкерсез булуы белән сокландырса, өлкәннәрнең театр сәнгатенә тартылу теләге үзе бер могҗиза шулай бит. Хәзер дуслар, иң матур, иң күңелле моментларга күчик. Җиңүчеләребез безнең кызыл келәмнән атлап сәхнәгә менсен. Фестивальдә катнашучылар дипломы белән 6 коллектив бүләкләнә. Тегермәнче авылы мәдәният йорты Толстойның «Шалкан» әкиятен сәхнәләштергән өчен диплом белән бүләкләнә. Режиссеры Алсу Гыйльфанова. Сәхнәгә рәхим итегез. Комедиясын сәхнәләштергән өчен диплом белән бүләкләнә. Режиссеры Фәния Гатина. Урыс авылы мәдәният йорты коллективы Кәрим Тинчуринның Зәңгәр шәл мелодрамасын сәхнәләштергән өчен бүләкләнә. Режиссеры Фәнүзә Габдуллина. Күчәрмәт авылы мәдәният йорты Фуат Садриевның Сиңа гына әйтәм комедиясын сәхнәләштергән өчен диплом белән бүләкләнә. Режиссеры Гүзәлә Исламова. Мәлкән авылы мәдәният йорты коллективы Аманулланың Мактанчык әтәш әкиятен сәхнәләштергән өчен бүләкләнә. Режиссеры Светлана Упаева. Хәзер безнең
коллективларны бүләкләп үтәбез. 60-ге авылы мәдәният йорты коллективы Галиәскәр Камалның беренче театр комедиясын сәхнәләштергән өчен бүләкләнә. Режиссеры Индус Әхмәтов. Бүләкләр спонсорыбыз Минзәлә икмәк заводы җитәкчесе Солтанов Фәннур Рәшитовичтан. Бүләкне режиссерның хәләл җитте Әлфия ханым алырга менә рәхим итегез. Котлыйбыз сезне. Мәдәният йорты коллективы Айгөл Әхмәт Галиеваның сагынган чакларында драмасын сәхнәләштергән өчен бүләкләнә. Режиссер Лилия Миңнеханова. Бүләкләр Минзәлә икмәк заводы директоры Солтанов Фәннур Рәшитовичтан. Данил Салиховның Капчыктагы мәхфия комедиясын сәхнәләштергән өчен бүләкләнә. Режиссеры Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Мөслимә Гайниева. Спонсорыбыз Минзәлә икмәк заводы җитәкчесе Солтанов Фәннур Рәшитович. Мәдәният йорты коллективы Фуат Садриевның «Сиңа гына әйтәм» комедиясын сәхнәләштергән өчен бүләкләнә. Режиссеры Фәрида Арзамасова. Сәхнәгә чакырабыз сезне. Бүләкләр Сабир Ымызбаев исемендәге Минзәлә татар дәүләт драма театры коллективыннан. Медицина училищесі коллективы Туфан Миңнуллинның «Әниләр һәм бәбиләр» мелодрамасын сәхнәләштергән өчен бүләкләнә. Режиссеры Лилия Гыйльметдинова. Бүләкләр Сабир Ымызбаев исемендәге Минзәлә татар драма театры коллективыннан. Театр фестивалендә катнашып, шушы сәхнәдә чыгыш ясаган, зур уңыш белән чыгыш ясаган коллективларны бүләклибез. Воровский мәдәният йорты коллективы Морозко әкиятен сәхнәләштергән өчен бүләкләнә. Режиссеры Хания Сафина. Сәхнәгә чакырабыз сезне. Металлы сервис предприятиясы җитәкчесе Алексей Георгиевич Юдин бүләкли. Санлы урта белем бирү мәктәбе коллективы Илгиз Зәйниевның «Кәҗә, сарык һәм башкалар» әкиятен сәхнәләштергән өчен бүләкләнә. Режиссерлар Гөлгенә Җәләева һәм Ольга Тимиркаева. Сезне Татмедиа филиалының Минзәлә газетасы җитәкчесе Шагиев Илдус Ильясович котлый. Илдус Ильясович, сезне сәхнәгә чакырабыз. Мен үшінші мектеп оқушыларының бүләкләнә булдым, потому что сами, так скажем, героический поступок совершили в лице детей, в лице учителей, которые на русские дети поставили спектакль на татарском языке. Поэтому мое глубокое уважение, надеюсь, вас уважение.
Но мы решили так, чтобы дети не были обижены, где 12 штук. Мы балларга, детям, каждому грамоты, там и наша продукция. Могли такую взять, но это некрасиво, неудобно. Чтобы дети были не обиделись. Эти двоим учителям, режиссерам или кто сценаристы получается, да? А кто все-таки съемку сделал? Туканеком. Виделись? Молодцы. Хамысы иктибаттансыздар, менделер редакциясы соңғарада Татарстан журналларында актив пропаганда бойынша акция башлап жіберді. Менә бу беренче бүләк безнең монда мәктәп китапханәсенә журналлар җыелмасы. Шуңа бу бүләкләр Алла безгә башлар белән кемнәр катнашты. Бик зур рәхмәт, Илдус Ильясович. Бик зур рәхмәт. Иркәнеш авылы мәдәният йорты Фәнис Яруллинның «Ак яфрак» әкиятен сәхнәләштергән өчен бүләкләнә. Режиссеры Эльмира Галимова. Сезгә бүләкне Евромир ибеде хуҗасы Асия Харисова бирә. Hürmetli tamaşaçılar, kadirli konaklar, direktör mundavası Kızıl Yoldan yol көрсәтүнең сәбәбе sizin de bilesizdir, televizyon karayız, bir көп dünyada festivaller öte. Cannes festivalleri, Salataya Maskı'da öte, bize tantana premierlerinde bizge bileler, şulardan görden kalıp, kişiye Moskova'dan spesiyerini kaytarttık, bu Kızıl Yoldan. Kaytaran eken, kişi alıp da kaçı bulgıda turaklar, saldık da bunda. Şuna göre, niye bıraktıran, niye kendi bastıramanız, değil mi? Kızıl Yoldan, vaktalarda koyacağız, bırakmayın. Кадрияк авылы клубы Флорин Бүләковның әбиләргә ни җитми драмасын сәхнәләштергән өчен бүләкләнә. Режиссеры Фирдания Сафиуллина. Дипломнар Минзәлә театры исеменнән бүләкне сезгә АТП директоры Рамил Габдулхакович Каримов бирә. Мәдәният йорты Алексей Гордеевның «Шупшык Муро Умыркас» комедиясын сәхнәләштергән өчен бүләкләнә. Режиссеры Эльмира Османова. Лауреат дипломы Сабир Мытбаев исемендәге Минзәлә Татар дәүләт драма театры директоры исеменнән бүләкне сезгә Веста оешмасы бирә. Балтак авылына хуҗалык җитәкчесе Радик Шарифовичтан сертификат тапшырыла. Бикбау авылы мәдәният йорты Мөдәррис Мусифуллинның «Тискәре ир начар хатыннар» комедиясын сәхнәләштергән өчен диплом һәм бүләк белән бүләкләнә. Режиссеры Лилия Закирова сезгә Идел кибете хуҗалары Хадича һәм Фәрит Хамаддиновлар бүләк тапшыра. Наратлы кишу авылы мәдәният йорты коллективы Фуат Садыевның «Сиңа гына әйтәм» комедиясын сәхнәләштергән өчен диплом белән бүләкләнә. Режиссеры Рөстәм Әхмәтханов. Бүләкне сезгә Иксел кибете хуҗасы Сәрия Шакирова бирде. Кызыл келәмнән узарга мөмкинбез Рөстәм абый. Рәхим итегез.
Айгүл Әхмәтғалиеваның «Сағынған шақларымда» драмасын сәхнеләштергән өчен диплом белән бүләкләнә. Режиссеры Илүзә Солтанғалиева. Сезгә бүләкне Водолей кибетнең хуҗасы Ильяс Гареев үзе тапшыра. Рәхим итегез сәхнәгә. Һәм шулай ук Әдерәкле авылы мәдәният йортына хуҗалык җитәкчесе Радик Фаттахов сертификат бирә. Театр сөйүчү достар, хөрмәтле әтрәклеләр, без сезнең чын күңелебездән гади авыл кешесенең күңеленә үтеп керлек әсәрләр иҗат итә алуыбыз белән тәбрик итәбез. Алга таба да сездән шундый уңышлар сез теләп калабыз. Рәхмәт сезгә. Үзегезгә бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Аю авылы мәдәният йорты коллективы Шәриф Хөсәйновның 20 ел үткәч драмасын сәхнәләштергән өчен бүләкләнә. Режиссеры Динара Мөхәммәтҗанова. Сезне район мәдәният йорты директоры Гөлчәчәк Рашитовна Габдрахманова котлый. Диплом Минзәлә театры коллективы исемендә. Hörmətli tamaşaçılar, bu səhnədə basıb duruşu mədəniyyət xizmətkərləri mingə barısı da yaxın, barısı da qədərli. Lakin min onlar üçün işlərə barlıq mümkünlüklərini də tudururğa tiyиш. Şuna görə ayırıb aldım Аю klubun. Аю klubunda kilişəkdə işlər üçün muzikal sentralarga sertifikat tapşıram. Indi qalğan mədəniyyət xizmətkərlərimnin barısına da şuşu kollektivlarına özlərinə nə kerak şunu söylәп alsın üçün şulay yok sertifikat tapşıram. Bugün bulğan barlıq laureatlarga da менә монда менеп төшүп киткән барлык мәдәният хезмәткәрләремә дә. Səhnəmiz türünə tağ bir җитәкчене çağırasım килә. Мин бүгенге көндә Минзәлә районында Татар хатын кызлары оешмасының Ак калфак җитәкчесе булып торамын. Шушы Ак калфак җитәкчесе буларак, мин бүгенге сәхнәбез түренә районыбызның Татар конгрессының җитәкчесе Ринат Махмудовичны чакырасым килә. Һәм инде аерым бүләкне шушы педагогия күллиятенә тапшырам ни өчен дигәндә, алар беренчедән Татар конгрессының шушы сәхнәгә чыгып уйнавы үзе бер горурлык һәм милләтебезне югалтмый саклау, әйдәп баручы олы кеше диярем. Әйдәгез алкышлыйк алаңа. Ринат Махмудович, сезнең укучыларыгызга үрнәк күрсәттегез, тематикагыз шул кадәр туры килә иде. Киләчәктә дә без сезне сәхнәләрдә күрербез дип өметләнеп калабыз. Сезгә һәм сезнең коллективыгызга бик зур рәхмәт. Һәм инде шуннан да безнең мәдәният хезмәткәрләре бер генә концертны да, бер генә бәйрәмне дә скетчтан, инсценировкадан башка үткәрмиләр. Бу дәрәҗәдә район сәхнәләренә чыгып уйнаганнары юк иде. Мин инде рәхмәтем чиксез театр коллективына, Роберт Шәйхулов, сезнең идеягызга, фантазияларыгыз сүнмәсен, бергә эшләргә язсын. Инде рөхсәт итсәгез, сезнең шушы жюри әгъзаларында Рәзилә апа һәм Нурсибәгә шушы мәдәният бүлеге исеменнән рәхмәт хатларыбызны тапшырыйлар. Киләчәктә дә шулай бергә эшләргә язсын, дус, тату булыйк, инде гаиләләрегезгә иминлек һәм тынычлык бирсен, саулык, сәламәтлек.
Рәзилә Камуллина, Татарстанның халық артисты. Бұл келемден ұтамыз. Минзәлә театры дирекциясы шушы фестивальның уздыруда бик зур ярдәме күрсәткән район мәдәният йорты методисты Фиразия Шайхынур кызы Сафиуллинаны рәхмәт хаты белән бүләкли. Рәхим итегез. Район хакимияты башлыгы урынбасары Хисамбиев Наил Камилевичны чакырабыз. Рәхим итегез. Хәерле кичәр барыгызга. 85 еллык тарихы булган үзебезнең данлыклы Минзәлә театры районыбызда бик зур эшләр алып бара. Узган 2019 елы дәвамында үз эшен хезмәте белән, үз эшчәннәрнең хезмәте белән танышып, аларга үзләренең киңәшләрен биреп, төрле яктан ярдәмнәр күрсәтеп, шундый матур чаралар үткәрелде. Әйтеп киткәнчә инде районыбызның барлык балалар бакчалары, мәктәпләре, авыл җирлекләрендә булганда клублары катнашты. Бик күп актуаль темалар күтәрелде. Дөньябызның милли рухи юнәлеше, тәрбия юнәлеше, шулай инде гореф-гадәтләре күрсәтелде. Районыбызның җитәкчесе Айдар Фасар Салахов исеменнән, шәхсән үзем исеменнән бик зур рәхмәтемне белдерәм. Хәзер инде утлап китәбез. Минзәлә муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе Камил Римович Нәҗмиев исеменнән махсус приз сертификат һәм фестивальнең дипломы Минзәлә театры исеменнән була. Рабит Батулланың «Кичер мине әнкәй» драмасын сәхнәләштергән педагогия колледжы коллективына тапшырыла. Режиссеры Гөлнур Вәләметдинова. Котлыйбыз сезне. Минзәлә муниципаль районы башлыгы Айдар Хаслахович Салахов исеменнән Гран-прига лаек булган коллектив. Кем микән? Дәүит авылы мәдәният йорты коллективы Камилуллина 6 кызга бер кияү мохсу комедиясе сәхнәләштергән өчен бүләкләнә. Режиссеры Альбина Шайхетдинова. Сәхнәгә рәхим итегез. Район хакимияты башлыгы исеменнән Гран-при ияләре Дәүит авылы. Сәхнәгә хуҗалык җитәкчесе Яскар Миңнулович Бижановны чакырабыз. Рәхим итегез. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар. Рөхсәт итегез, барлык авылдашлар исеменнән Дәүит авылы сәнгать үзешчән сәнгать коллективын чын күңелебездән тәбрик итәргә. Бик зур рәхмәтебезне белдерәсебез килә Хәмид һәм Абинага. Алар чынлап та инде менә бөтен авыл халкын җыеп, тырышып, шушы әсәрне сәхнәгә куйдылар. Бик матур килеп чыкты. Киләчәктә дә аларга иҗади уңышлар, саулык, сәламәтлек телибез. Шулай ук бик зур рәхмәт әйтәс килә авылдашларга, аларны поддержать итеп, шушы әсәрдә катнашып, шушындый лаеклы урынга эләккәннәр өчен. Мин инде үземдә 6 ел завклуб булып эшләгән кеше буларак, сәхнәгә беләм ничек иттереп кешене авыр чыгарырга.
Аларның ул эшләре яхшы гына, матур гына килеп чыга. Барлык бәйрәмнәр безнең яхшы иттереп, шушы авылдашлар белән матур иттереп үтә. Алар үзләренең эшләрен тырышып, матур иттереп башкаралар. Киләчәктә дә шушлай бердәм булыйк, бергә булыйк, сау, сәламәт булыйк. Зур рәхмәт сезгә. Һәм инде менә авылыбызда клубны яратканнан соң, яңадан да авылыбыз җанланып китте, яшьләребез җанланып китте. Ул вакытта инде администрация тарафыннан клубка усилитель бүләге бирелгән иде. Һәм шулай Кир холдинг компаниясе Хамис Махьяновтан аларга бүләк иттереп сәхнә киемнәре бирелде. Бер генә нәрсә җитмәйдер безнең клубка, ул да булса баян. Хәзер инде крестьян фермер хуҗалыгы Юнур исеменнән бүләк итәбез Дәүк авыл клубына баянны Ринат Рәхимов сәхнәгә. Бу теләгегезне миңа кабул булды. Рәхим итеп алыгыз. Баянны баянчысы белән бергә. Бик зур рәхмәт бүләгегез өчен. Дәүкләргә бүләкләр әле моның белән генә бетмәде. Иң яхшы ир-ат роле номинациясендә Дәүк авылыннан үзешчән генә түгел, профессиональ артист Хамид Шайхетдиновны юность был сарае директоры Хәмзә Ханифович Гыйләҗетдинов бүләкли. Сәхнәгә. Рәхим итегез. Минзәлә Татар дәүләт драма театры директоры, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Роберт Шайхилевич Шаймардановка бирәбез. Рәхим итегез. Хөрмәтле хәзер инде коллегаларыбыз, сез шын артистлар икәнлегегезне күрсәттегез. Хөрмәтле кадерле тамашачылар, бүген 1 ел дәвамында барган бәйрәмнең соңгы көне без чынлап та ел буе менә шушы фидакар кешеләрнең эшләренә бәя биреп, безнең Рәзил апа, Нурсибә, Фиразия ханым, менә өчесе инде мин дә баргаладым вакытларында, шушы 42 коллективны карап, бүгенге көнне җиңүчеләрне атадык. Бу бер караганда бик зур эш булды. Ни өчен дигәндә, инде әйтеп үтәбез, былтыр президент тарафынан, Россия президенты тарафынан театр елы дип игълан ителгән, менә шушы чакыруга, театр чакыруына шушы фидакар кешеләребез җавап бирде һәм бик матур спектакльләрне күрсәттеләр. Инде әйтеп үтим, төрле сәбәпләр белән дөньяга чыга бит, авырупта китәләр, укырга да китәләр. Кызганычка каршы берничә коллектив Минзәлә сәхнәсенә килеп җитәлмәде. Әмма ләкин без аларны да бүген котлап киттек. Мин нәрсә әйтәсе килә? Чынлап та әйттеләр бүген, иң зур куаныч халыкның рухы. Бүгенге көнне халкыбыз йоклап ятмый икән, тырышып эшли, аннан да бигрәк балаларыбызның 11 балалар бакчасының Минзәләнең шаулашып, тырышып, ярыша үзләре спектакль чыгарып бу сәхнәдә күрсәттеләр. Аннан соң сүзләребез, югары, урта, махсус уку йортларыбыз бик матур спектакльләрен күрсәттеләр. Аларга бик зур рәхмәт. Сезгә бигрәк тә рәхмәт авыл рухын тотучыларга,
Avulga medeni hizmet ko'rsatuvchilarga bek zo'r rahmat sizga. Jamoat. Mana bu bizning diplomlarimiz, kichkinagina bo'laklarimiz zo'r deb qabul etdingiz. Hem mening bu kunga rahmat aytasim kelar rayon hokimiyat boshlig'iga, hem boshqarma komitetiga bizning inisiativani ko'tarib oldilar, ham qo'ldan kelgancha yordam etib, biz bugun mana shu sahnada bosib turamiz. Ularning kuchlanishlarına, ularning muammolalarına bek zo'r rahmat. Hem endi aytasim kelar, bu festival davomli bo'lsin. Bir yıl bilan bitmesin. Siz ko'rsangiz avullardagi holatni, ular bugun kelgach, abitda kelganlar sizga o'ynagancha qoltirib turibdi sahna ortida. Shin darajasida borchilib, o'ynayolmizmikan, so'zlarimizni unutmamizmikan deb. Ul bolalarni ko'rsak, mana bu zo'r shovqin ikkinchi yilda davom etsin edi. Çünkü her rayonda var bunday tiyatro kollektivlar, bizde de var. Şuna göre sizge bugün kelgen için Otna tugünün içerisinde başlayan ek 19'unda ne bugün 18'de bitiremiz. Zallarımızda tutturup kelgen tamaşaçılara bir sürü rahmetlerimizi çetkiriz. Rahmetlerimizin izolu tağır sizge hürmetli tiyatrolar, indi tiyatrolarımızı bitirgeler. Niçin degende Bayberler Allah'ın gastrologa çığa başlayan indi. Cevaplar gastrologa cevaplar. Bu zuraydır buna. Bana aytası bile oralarında veteranlarımız var, pensionerlarımız var, oralarında şairleri var, okutucular, ne boyunlar bir kuandıra. Indi balalarına itip turmen kabardak turmen. Bek zor rahmet. Sizge bek zor rahmet, sponsorlarga bek zor rahmet ayram etesi kile bir size kıyınsınıp durmadı, ne gerek kile deyip durdular. Min aradığında kabatlap durmayın, siz işittiniz. Onlarga bek zor rahmetlerimizi aytamiz, hem gelecekte de şul aktif olup, bizden tiyatrolarımızda, sanatkarlarımızda şulay çetkende fakirleştirme bir evet var. Rahmet ihtibarı için çok siladım. Tağın yazsın ikinci yılda yaz günü, bularım kız günü mü bu festival devam etsinedi, zorlar tutup gitseydi. Bek zor rahmet sizge, var olsun. Sizge bek zor rahmet. Devlet Avul Sovetleri Reisi Zülfiye Hanım'ı sahneye çağırayım. Anın da jingüçilerini bulaklisi kelir, rahim etiniz. Havasıbaylar jirliginin, Davuk Avlu uzuşanların şu güvülden tebrik edem. Olarga zor umuşlar, icadi umuşlar, gülüleri selamet bulsun, yolları unuttursun, yonadan yona eserlerini sahneye koyarga yazsın. Bek zor rahmet alarımız. Rahmet sizge. Hürmetli katnaşıcılar, hürmetli tamaşaçılar, tiyatr sanatına bulgan mehabetimiz sünmesin, sürülmesin. Qabat şuşu donlıqlı sahnelerge yazsın. Umuşlar sizge, rahmet sizge.